Башкала халкы һәм кунаклар бәйрәм ялларын саф һавада уздыруны өстен күргән. Коронавируска каршы чикләүләр гамәлдә булганда, бу дөрес тә, аеруча Черек күл паркы һәм Казан гаилә үзәге янындагы мәйданчыкларда кеше күп булган. Вот уже 5-й год программа. Әлеге ике мәйданчыкта 5-нче ел рәттән яңа елны каршы алу мөмкинлеге булдырылды. Быел 50 мең кеше курантлар тавышын шушында тыңлаган. Бүген үзәк Чыршы янындагы мәйданчыкта корылмаларны җыеп алдылар. Чыршының үзен исә иртәгә сүтә башлаячаклар. Гомумән алганда, яңа ел каникулларында Башкалада 140 мең кунак булып киткән. Казанның туристларны тартып тора торган шәһәр икәнен узган елгы саннар да сөйли. 2021 елда Татарстан Башкаласына 3 миллион турист килгән. Мы выходим по всем показателям на уровень. Барлык күрсәткечләр пандемияга кадәр булганнарына якынлаша. Туризмны үстерү өчен проектларның кызыклы булуы мөһим. Күпләрнең Казанда булганы бар инде. Безгә хәзер кешеләрне үзебезгә кабат-кабат җәлеп итү кирәк. Хәзер Казанда 200 дән артык кунакханә һәм хостел эшли. Узган ел алар якынча 60%-ка тулы булган. Туристларның иң күп килгән вакыты җәй айларына туры килә. Ул вакытта кунакханәләрдә урыннарның 86% буш булмый. Россия шәһәрләре буенча караганда Казанны аеруча Мәскәү, Санкт-Петербург, Уфа, Самара һәм Екатеринбург кунаклары үз итә. Чит илләрдән дә киләләр. Узган ел Башкалада башка илләрдән килгән 155 мең кеше булып киткән. Төркия, Казакстан, Мисыр, Индия һәм хәтта Кытайдан да киләләр. Башкалада туристларның яраткан урыннары булып Казан Кремле, Бауман урамы, Иске Татар бистәсе, Кремль яр буе һәм музейлар кала. Бу исемлеккә быел Урам экстрим парка һәм Союз мультпарк кебек урыннарда өстәлгән. Начиная где-то с 2006 года Без мечтали. 2006 елдан Казанның Россиядәге төп туристлык шәһәренә әйләнү турында хыялландык. Моңа ышанмаучылар да булды. Тик бу максатка ирештек. Пандемия булуга да карамастан, без хәзер кунаклар кабул итә беләбез. Казан илдәге туристлар иң күп килә торган 3 шәһәр арасында. Башкала бары тик Мәскәү белән Санкт-Петербургтан гына калыша. Илгиша Күреп, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.